Афганстан жерінде интернациональ бурышын намуслы өтеген. Туған йортына йорым исен хәлдә кайткан Тохир Вилданов, Татарстанның от казанга механизаторы Солих абый белән Миңнегөл апаның улы. Егетнең хәрби хезмәт юлы Казакъстанның Талдык Курган өлкәсендәге Учарал шәһәрендә башлана. Тыныч кына хезмәт иткән көннәрдә Тохирны Афганстанга күчерәләр. Пакистан белән Афганстан шигендәге позицияларда хәрби бурычын үти. Башка афганчылар кебек ул да күргәннәрен, кичергәннәрен сөйләргә бер дә яратмады дип искә ала туганнары. Мен 18 яш тургастан армияга алындым. Кеше командирлар әзерләү мәктәбендә укыдым. Сержант званиесендә Афганстан җиренә җибәрелдем. Үзебез теләп бардык инде. Сугышның ни икәнен күрәсе килгән иде. Тохир абыйның чираттагы яралануы ифрат дәрәҗәдә куркыныч була. Ярым аңсыз хәлдә аны Алма-Атага озаталар. Тохир абый сукрая һәм авыр хәрәкәтләнә башлый. Ләкин чын мөгъҗиза була. Ул исән кала. Сукрайган күзләре дә операция ярдәмендә ачыла. Тохир абый яшәп калырга ашыкты ди туганнары. Большое спасибо родственникам. Они никогда нас ни в чем не обделили, всегда приглашают на все мероприятия. И сегодня я очень рада, что так много народу пришло разделить с нами эту скорбную дату. Спасибо всем большое. Истәлекле чарада Афган сугышы ветераны Бөгелмә шәһәре прокуроры урынбасары якташыбыз Ташлыяр авылы егете Рәшит Хәмидуллин, Тохир Вилдановның уллары, туганнары да чыгыш ясады. Тантаналы төстә элмә тактаны ачкач, тактай нәшәсенә өстәлдә торган фотосурәт янына кызыл канәферләр салынды. Туган көненә төгәл бер ай кала. 42 яшендә якты дөнья белән хушлашкан Тохир Вилдановның якты истәлеге күңелләрдә мәңге сакланыр. Краснояр авылында Әсхәм абый белән Рәзилә апа гаиләсендә туган Зөфәр Садретдинов урта белемне Симәк мәктәбендә ала. 17 яшы тулар-тулмас Бөгелмә шәһәрендә бухгалтер һөнәрен үзләштерә һәм укуын Лаиш авыл хуҗалыгы техникумында дәвам итә. Укуын тәмамлап та бетермәгән егетне армия сафларына чакыралар. Дөньяның матурлыгын туйганчы татып өлгермәгән 19 яшьлек егет Афганстанга озатыла. Афганистанга 19 яшьтә килдем. Менә хәзер уйлыйсың да инде. Хәзер теге ничек исән калганнар, ничек шуды шикелле. 1983 елның көзендә ул туган ягына әйләнеп кайта. Кызганыч Зөфәр абыйга тормыш иптәше белән гомер күзләренә бергә керергә, сөеп үстергән кызлары Ләйсәннең бәхетенә куанып яшәргә насыйп булмаган икән. 46 яшендә ул әнисен, якыннарын тирән хәсрәткә салып, мәңгелеккә күзләрен йома. Менә без бүген килдек Сарман районы Җәлилдән, Мөслим районы Кайынсаз авылына. Үзебезнең бергә служиткән җегет һәм мемориаль даста ачылды. Афган сугышы ветераннары утлы еллар истәлекләре белән уртаклашты. Минзәлә районы кунагы Рөстәм Әхмәтханов үзе иҗат иткән җырны башкарды. Афганчыларның исемнәрен мәңгеләштерү, аларга карата хөрмәт күрсәтү, яшь буында патриотик хисләр тәрбияләү максатыннан оештырылучы мондый чаралар дәвамлы булачак. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.